Габбасилар хәлифәлегенең Әл-Мәъмун исемле җитәкчесе өчен китап дөньядагы иң зур хәзинә булган. Шуңа күрә 830 елда Византиялеләрне җиңгәч, Әл-Мәъмун алардан фәлсәфә китапларын тапшыруларын таләп итә. Чит ил илчеләренә мөрәҗәгать итеп, ул: "Әгәр дә миңа ниндидер бүләкләр бирергә уйласагыз, ул һичшиксез китап булсын" дигән. Бу аңа әтисеннән калган бай мирас була. Харун әр-Рашид Анкараны яулап алгач, аның яшәүчеләреннән иске кулъязмалардан торган контрибуция таләп итә. Әмма зур бер кыенлык килеп чыга. Әлеге китаплар гарәп телендә язылмаган була. Бу исә мөселман галимнәренә аларны аңлау һәм куллану эшен кыенлаштыра. Баштан Мансур хәлифә, аннары аның улы Харун әр-Рашид хакимлек иткәндә китаплар гарәп теленә тәрҗемә ителгән. Әмма булар берәм-берәм тәрҗемәләр булган. Өстәвенә, ул вакытта әле тәрҗемә эшенең системасы булмый. Әл-Мәъмун хәлифә бу мәсьәлә хакында белгән һәм гарәп теленә тәрҗемә ителгән китаплардан торган фәнни китапханә төзергә планлаштырган. Хикмәт йорты, ягъни Бәйт-әл-Хикмә нәкъ менә шулай барлыкка килә. Бәйт-әл-Хикмәнең төп максаты җыелган китапларны гарәп теленә тәрҗемә итү була. Тәрҗемә эше үзенең алтын гасырын Бәйт-әл-Хикмәдә кичерә. Дәүләт башлыгы китапханәне байыту өчен шактый акча сарыф иткән. Риваятләргә ышансак, Әл-Мәъмун барлык тәрҗемәләр өчен 300 мең динар тирәсе акча түләгән. Кайбер тәрҗемәләр өчен хакны билгеләгәндә, үлчәү савытларының берсенә китапның тәрҗемәсен, икенчесенә алтын салганнар. Һәм бу эшне башкаручыга тәрҗемәнең физик авырлыгы кадәр алтын биргәннәр. Бу чорда кайбер хәлле гаиләләр китап тәрҗемәләренә һәм яңа тикшеренүләргә зур акчалар сарыф итеп, китапханәләрен ачкан. Бәйт-әл-Хикмә төрле функциональ биналарга бүленгән дәүләт башлыгы сарае корылмаларының берсе булган. Монда китаплар саклана торган бүлмәләр, шулай ук тәрҗемәчеләр, язучылар, сакчылар, сәркатипләр өчен бүлмәләр һәм уку залы булган. Оешманы Сахибә Бәйт-әл-Хикмә вазифасындагы кеше җитәкләгән. Язучылар, тәрҗемәчеләр, сәркатипләр, сакчылар һәм башкалар аңа буйсынган. Иң яхшы тәрҗемәчеләр Бәйт-әл-Хикмә канаты астында җыелган. Бер вакыт тәрҗемәчеләр саны 70-кә җитә. Иртәдән кичкә кадәр алар гарәп теленә китаплар тәрҗемә итү белән мәшгуль була. Әмма Әл-Мәъмун хәлифә моның белән генә шикләнми. Ул гарәп теленә тәрҗемә ителгән китап алып килгән һәрбер кешене бүләкләячәге турындагы хәбәр белән илнең төрле почмакларына чапкыннар җибәрә. Китапларны тагын да арттыру өчен күчереп язучыларны кагаз белән тәэмин итә торган беренче кагаз цехы да шунда ук оештырыла. Әл-Мәъмун идарә иткән чорда Бәйт-әл-Хикмә китапханәсе Фәннәр академиясенә әверелә. Шунлыктан гарәп теле дөнья телләре рәтенә керә. Бәйт-әл-Хикмә ул чорда дөньядагы иң зур китапханә дип таныла. Хөкемдарларның матди һәм рухи яктан ярдәме әлеге урта гасыр фәнни үзәгенең үсешенә уңай тәэсир итә. Хәзер ниндидер фәнни тикшеренүләр турында белү яки нинди дә булса фәнни хезмәт белән танышу өчен озын юлларга, куркыныч сәяхәтләргә чыгу ихтыяҗы калмый. Чөнки буларның барысында Багдадта табарга мөмкин була. Бәйт-әл-Хикмә шулай ук ислам фәннәрен үстерү үзәге дә булып тора. Бу чорда көчле галимнәрнең тулы бер төркеме үсеп чыга. Хадис фәнендә Имам Малик белән Имам Бухари, фикхта Имам Агзам, Имам Шафиғи һәм Имам Юсуф, каләмдә Хузайл Галлаф, Ибрахим Наззам, Әхмәд бин Ханбал, тасаввуфта Мәгруф Қархи, Харис әл-Мухасиби, Зуннун Мисри. Китаплар җыю һәм аларның тәрҗемәсе Әл-Мәъмуннан соң да дәвам итә. Китаплар тулы карваннар Багдадка 11-нче гасыр башына тикле җибәрелеп тора. Грек, фарсы, хинд, мисыр һәм башка галимнәрнең хезмәтләре гарәп теленә тәрҗемә ителә. Шунлыктан төрле өлкәләрдә белгеч булган ислам галимнәре сәбәпле фән моңарчы күрелмәгән биеклеккә күтәрелә.